MTV. Selam, hit paradımızı başlayırız. Efirde men Ramil Şarafiyev. Hazır rahat, kişi turunda birer narsa bilirge tilesang Instagramga ko'z saluu yetadi. Rezidentlar bu kunlarda ne ishladi ekan? Birgalab Instagramga kuzatuv yasab olamiz. Bu muzikal qaymoq hit paradi. Ketdik. 15 o'rindagi rezidentlarimiz turunda ortiq so'ylab turmaylik. Endi so'zni Ramil ham Ramila Batırovlarga topshiram. Yonlarında sen bo'lganda deb atalgan muhabbat to'li klip oldagi minutlarda. Men duş qilay. Yo'q, men birinchi. Ramil, Ha? bugun nenda kunali? Bugun 30. Ertaga 31. Yanlarımda sen bulganda mende irke kübelek. Tek sinegenne yerisen gel, burununu şiyeler. Hıday bilgen besiyune, yermiymişke bölgeler. Sayratı gel sayratı, bakıt kışın bir geler. Hıday bilgen besiyune, yermiymişke bölgeler. Sayratı gel sayratı, bakıt kışın bir geler. Ça fait 8 ans que t'es marié. Aujourd'hui sont tes noces d'argent. Ta femme t'attend à la maison. Alors dépêche-toi, rentre. Uzganaqtay günlerin yeri küte ışqala ap. Görmemişke salınasın yakillerini kışaklap. Hıday bilgen besiyune, yermiymişke bölgeler. Sayratı gel sayratı, bakıt kışın bir geler. Hıday bilgen besiyune, yermiymişke bölgeler. Sayratı gel sayratı, bakıt kışın bir geler. Nikale Bey. Pizza yaratasın mı? Yo'q la, bobayim o'lib yarata. Nikohimizga 40 yil. Rahmat o'g'lim. Ramil, bugun nenda kunali? Bugun nenda kunali? Canlarıma can üresen, sağışlardan giriteler. Mindesini yaşatırmın, uyunumda irgeler. Hıday bilgen besiyune, yermiymişke bölgeler. Sayratı gel sayratı, bakıt kışın bir geler. Hıday bilgen besiyune, yermiymişke bölgeler. Sayratı gel sayratı, bakıt kışın bir geler. Sayratı gel sayratı, bakıt kışın bir geler. Bakıt kışın bir geler. Akbay. Akbay.
Люция Мусина татар эстрадасы җырчылары белән фотолар куя. Алар арасында Иркә, Эльмира Сөләйманова һәм әлбәттә аның тормыш иптәше Рөстәм Закиров. Әле Люция ханым Инстаграмда фотолар һәм подписчикларны җыя гына башлады. Кирегез, языгыз һәм лайкларыгыз белән сөендерегез. Йөрми яндагына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Хан сарайлар алтын сарай түгел байлык, бәхет икән шуны ярату һәм саулык. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Бәхет бит ул ерак йөрми янда гына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Гаиләләрдә булсын икән ул татулык, балаларның күңелендә яхшылык. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Бәхет бит ул ерак йөрми янда гына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Шын дуслыкның кадерен белеп саклагына, бәхет сине үзе табар шунда гына. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без куабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Илгәрәй исә ноябрь аена булган афишасы белән сөендерде үз тамашачысын. Концертларыннан булган фото-видеоларга килгәндә алар бик сыйфатлы. Шуңа күрә барып карагыз дуслар, үкенмәсез. Әлегә ул безне мизгел сыман җыры белән сөендерә. Күккә төбәп карашымны, уйлыйм үткәннәрне. Сагыш урап ала кебек, күңел төрләремне. Алга таба ага тормыш, туктамый бер азыга, бер азыга.
Күзні ашып емған ара Болыпты еллалар Неге икен мезгіл сыман Өте біздің еллар Күзні ашып емған ара Болыпты еллалар Bizge yazgan yazmışlarını bilip olmay alda Köpme aşı sınavları küde iken alda Kiri akmış o suları ömür yılgasında Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар гастрольләр аркасында Башкорт белән Татарстан арасында йөреп, көн белән төннең алышуын әйтте. Ирәнеп булмый бу графикка дип зарлана алар кабаклар арасында төшкән фото астында. Димәк, чираттагы позиция Галиевларда. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, Синең өчен янам көйгәнгә. Нурлар түшәдең дә, Кошык җәеп чыктың каршыма. Яшин бүген сөю назларында Рәхмәтлемен сиңа барсына Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, Синең өчен янам көйгәнгә. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, Синең өчен янам көйгәнгә. Сулышында яшим һәр сәгатем, Синең өчен янам көйгәнгә. Ә менә Эльмира Сөләйманова Инстаграмы буенча без аның әнисенең яшь кызлар кебек икәнен күрдек. Эльмираның бер дә картаймаган әнисе әле нибары 58дә генә икән. Кем төгәл яшен әйтә, шуңа миннән бүләк дигән иде Эльмира. Безгә иң зур бүләк ул синең матур тавышың һәм яхшы клипларың. Әйдә Эльмира, җырла. Алар сине яратканны ташлама.
Yanlarımda güçlü direğim Gafu ötenip sin hatlar yazma Yok şol indi mina kiregim Yüreğimne bölüp sinikege Almaştırdın mine başkaga Maturlar bir köp bulsa da ağlar Aygül Рахимованың бүгінгі күнде Инстаграмы тірі ансамбль астына жырлаған видеолар белән тулы дисәң дә ялгыш булмас. Яшь җырчыбызның шуннан да көчле тавыш һәм бетмәс харизма иясе икәнлеген кереп карый аласыз. Ә булай ул тормышны яраткан мәхәббәт һәм бәхет тулы фотосурәтләре белән сөендереп тора үзенең язылучыларын. Yıllarga çıkkanda karşıda kirdeler bulmasın Balayda yaşayıp sıçmakta niteler tıkalar kılasın Aşığı yıllarga çıkkanda karşıda kirdeler bulmasın Balayda yaşayıp sıçmakta niteler tıkalar kılasın Hürmetli tamaşaçılar, бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә яшәргә язсын. Яшәү яман күреп, бәхет яман күреп яшәргә язсын сезгә. Уйласак барысы җитәрлек, кайгылар буталып йөрмәсен. Бергәләп яшәү зур бәхет, өстәлдә шәмдәләр сүнмәсен. Aşığı yıllarga çıkkanda karşıda kirdeler bulmasın Balayda yaşayıp sıçmakta niteler tıkalar kılasın Aşığı yıllarga çıkkanda karşıda kirdeler bulmasın Balayda yaşayıp sıçmakta niteler tıkalar kılasın Balayda yaşayıp sıçmakta niteler tıkalar kılasın Татарча солянкага килми калмагыз. Алсу Әмирханова, Илшат Хамадиев, Гүзәл Әхмәтова, Хаким, Гүзәлия, Раяз Фасихов, Эльмира Сулейманова, Рамил Галимҗанов, Ландыш Нигъмәтҗанова, Илдар Әхмәтов, Чулпан Юсупова. 4 декабрь Әлмәт, ДК Нефтче, 5 декабрь Яршаллы, Сарасадыкова исемендәге мәдәният йорты. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына керүче Дивон Кредит акционерлык банкы. Икебезгә бер яна утыбыз. Хитлар солянкасына рәхим итегез. 30дан артык җырчы сез яраткан җырлар. Ирке, Зөфәр Хәйретдинов, Әлфинә Әзгамова, Хәмдүнә Тимергәлиева, Илсия Бәдретдинова, Илса, Резидә Шәрәфиева, Гүзәл Әхмәтова. 24 ноябрь Уникс 297 43 77. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына керүче Дивон Кредит акционерлык банкы. Татар эстрадасының шәпский пародия һәм юмор остасы Әбри Хабриев өр-яңа Аня килә тамашасы белән. Утыргический юмор, моңарчы ишетелмәгән пародияләр, дәртле җырлар барысы бер көнне. 28 ноябрь Казан филармония. Билетлар кассирны тару һәм филармония кассаларында. Ә менә Әбри Хабриевның Инстаграмында төп герой ул аның малае Дамир Даниярович. Күптән түгел Дамирның беренче рәсеме барлыкка килсә, бу көннәрдә Әбри исән булсын, киячәгебез дип тагын бер фото кертә үзенең Инстаграмына. Ә гомумән алганда Әбринең Инстаграм сәхифәсенә теләсә кем эләгә ала. Алга таба экраннарда булачак урталайга бүлдем җырына төшергән клипны Инстаграмга куеп, Әбрине билгеләгез һәм менә сез җырчының сторисында.
Арзуларымның яртысын Көңеліңді маяқ етіп сақла Менің сүйеуімнің яқтысын Мен түзәрмін, түзімлілер түзә Янып қабат күлден тірілі Ұнатырмын тек өтінім шуны Көңеліме бүтән үрілмә Мен түзәрмін, түзімлілер түзә Янып қабат күлден тірілі Ұнатырмын тек өтінім шуны Көңеліме бүтән үрілмә Ұнатырмын тек өтінім Көңеліме бүтән үрілмә Рифат Зарипов Инстаграмда бик утырырга яратмый. Тормыш иптәше белән фото һәм 1-2 афиша. Менә аның Инстаграм бите. Төп активлыкны ул сторисларда алып бара. Рифатны күрәсегез килсә, концертларына барыгыз. Яисә алдагы клипны карап үтегез. Урамларда ялгыш кына сине күрдем Бер күрүдә йөрәгемә шундук кирдең Хисләр тулган күңелемә сине бит кирәк Тоя алмыйм син дип тибә хәзер йөрәк Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп Яраттырдың гашык иттең мине нишләп Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп Бары син дип яши йөрәк Алло, Рифат, сәлем. Ну кая инде син? Әйбәт бит инде теге җыр. Давай яздырабыз, кил тизрәк. Киләм дигәч киләм бит инде. Киләм. Давай все пока. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп Яраттырдың гашык иттең мине нишләп Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп Бары син дип яши йөрәк Очрашканда күзләремә карамыйсың Әллә инде сөюемне аңламыйсың Йөрим хәзер, йөрим җаным сине эзләп Мәхәббәттән җаннарыма дәва кирәк Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп Яраттырдың гашык иттең мине нишләп Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп Бары син дип яши йөрәк Чираттагы яңалык Татар җыры фестиваленең тугры тамашачылары өчен. Быел грандиоз тамаша 22 декабрь көнне узачак. Пирамида концертлар залында эстрадабызның иң танылган җырчылары, популяр дуэтлары чыгыш ясаячак. 19-нчы тапкыр уздырылучы җыр бәйрәмендә сезне дә көтеп калабыз. Хит парадыбызның 7-нче баскычында Ленар Белый үзенә сүзне бирик әле. Сабан тыла, жырлы мұңлы,
Ey ғәзиз туған яғы Қоя қалды ялан аяқ Жүгіріп жүрген шағы Сандуғашлы Бұл құшлы Бұл менім туған елім Ойша қанатлар беруші Сен менім туған жерім Сандуғашлы Бұл құшлы Бұл менім туған елім Ойша қанатлар беруші Сен менім туған жерім Гүлназ Сираеваның инстаграмыннан аның инглиз телен өйрәнгәнен белеп була. Күрәсең, гастрольләр белән ул Рәсәйдә түгел, башка илләрдә дә йөрергә җыена. Тел ачкычы телибез, Гүлназ. Әйдә, җырлап та бир әле безгә. Син сулар һавам, син минем язмыш, иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау, бу хисләр минем иң авыр сынау. Үзем дә беләм, алай ярамый. Йөрәгем гүя синсез янылмый. Башымны салам сиңа киләндә. Синсез дә кыен синең белән дә. Син сулар һавам, син минем язмыш. Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау. Бу хисләр минем иң авыр сынау. Син сулар һавам, син минем язмыш. Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау. Җәй уртасында суыккандай кырау. Бу хисләр минем иң авыр сынау. Бу хисләр минем иң авыр сынау. Риза Зинира Рамазановларның инстаграмы афишлар белән тулы. Кайда, кайчан, сәгать ничәдә концерт була барысы да язылган. Шулай да инстаграм битен башка төсләргә күмеп, күп кенә җырлар авторы Айдар Тимербаев белән төшкән фотоларда пәйда булды күптән түгел. Айдар абыйны булып узган туган көне, ә Рамазановларны чираттагы позиция белән котлыйбыз. Yani şekiller itip Bulasın ulaytip Tuzi galedisi Bergelek Aydım yine jingel, anıtırlık tügel. Hıyanatın, bitul hıyanat. Yaratmıyman dimen, elde sinde küngel. Ni jitmedi bizge janaşım. Bular deyip bәхет Bulamazsın aytip Yani şekler itip Işanmayım Yani şekler itip Bulasın ulaytip
барлык түгел. Хыянәтең бит ул хыянәт. Римма Никитина исә Пенза шәһәрен шаккаттырып йөргән. Әлеге шәһәрдә узган концертларыннан фото, сторис һәм туры эфирларны күзәтеп баргансыздыр дип уйлыйм. Мин дә күзәттем, күрми калганнар өчен генә сөйлим. Аның клибын бергәләп күзәтик әле. Yıldızlı kişlerde Күмелген күңелләр хисләргә Бер булып кавышкан сөюләр Мәхәббәт көйлиләр Ашкына, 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 ашкына Киле, киле яннарыма Талпына, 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 талпына Ыш яннарыма Сөйер булсаң гына Җаным килсин яныма Ашкына, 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 ашкына Киле, киле яннарыма Талпына, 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 талпына Ыш яннарыма Сөйер булсаң гына Җаным килсин яныма Онытып дөньяны мизгелгә Алып кит мәхәббәт иленә Һич кемдә юк бары без генә Син һәм мин генә Ашкына, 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 ашкына Киле, киле яннарыма Талпына, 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 талпына Ыш яннарыма Сөйер булсаң гына Җаным килсин яныма Ашкына, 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 ашкына Киле, киле яннарыма Талпына, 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 талпына Ыш яннарыма Сөйер булсаң гына Җаным килсин яныма Илнур Юламанов җыенып гастрольләргә чыгып киткән. Instagram битләренә карасак, соңгы берничә фотосурәте фанатлары һәм тамашачылары белән төшкәннәрдән. Илнурга уңышлар теләп, клибына да күз салыйк әле. Бүген ул 3нче урында. Синең белән генә тормыш диңгезендә Йөзсәк иде ак кошлардай икебез генә Үлә гиткән назларыңнан, язларыңнан Күккә ашсак иде сөю ялкыннарына Синең өчен утта янам Синең өчен җаннарымны суга салам Синең өчен җырлар җырлыйм Синең өчен күктән йолдыз менеп алам Синең өчен утта янам Синең өчен җаннарымны суга салам Синең өчен җырлар җырлыйм Синең өчен күктән йолдыз менеп алам Синең өчен күктән йолдыз менеп алам Бу көннәрдә Азат тормыш чәчәге алсу белән өр-яңа шоу программалы гастрольләрдә үз тамашачыларын сөендерә.
Шунысына игътибар иттем. Һәр бер башкарган җырында Азатның маңгаеннан тир бәреп чыга. Менә ул тир түгеп эшләү. Афәрин иптәш Фазлыев. Икенче урының белән чын күңелдән котлыйбыз. Gele yılmayıp tırsın deysen benim yüzler Sina qarab tırsın deysen benim gözler İşitirge tilesen sen motor sözler Yaratkına, yaratkına, yaratkına Kirek iken benim sina sağınıvam Seni kebek mehabetke tabanıvam Ömür boyu sinağına tabanıvam Yaratkına, yaratkına, yaratkına Hallerini anlayayım deysen birazına Küngeline tutsun deysen gelin aslına Yüreklerde kalsın deysen Yaratkına, yaratkına Süzülerimini küngeline salsın desen Yaratılan kabul etip alsın desen Yine şemden mengelikке kalsın desen Yaratkına, yaratkına, yaratkına Hallerini anlayayım deysen birazına Küngeline tutsun deysen gelin aslına Yüreklerde kalsın deysen gel yazgına Yaratkına, yaratkına, yaratkına Bu атнаның абсолют лидеры Шахзат Разметов. Ул Instagram белән бик дус түгел. Чөнки эстрадабыз өчен нормаль дип саналган язылучылар санының 10ннан бер өлеше дә юк Шахзатта. Бу аның популярсыз икәнен түгел, шәхси тормышының интернетка чыгармауы турында сөйли. Дөрес гамәлме бу, юкмы әйтә алмыйм, әмма җыры шәп. Бергәләп күз салыйк. Yüreğim bilen talaştın Sen mina tügel deyip Dik gözlerin zengerinden Köngelim düştü örüp Yüreğim bilen talaştın Sen mina tügel deyip Dik gözlerin zengerinden Köngelim düştü örüp Gözlerinin zengeri Nak mina digenleri Qoradın da aşık buldum Yaratan digenligedir Gözlerinin zengeri Nakmina digenleri Qoradın da aşık buldum Yaratan digenligedir Zenger kızlar altın şeşler Yılmayı yüzlerinde Sinde hazır minem yürek Kızın zengerlerinde Zenger kızlar altın şeşler Yılmayı yüzlerinde Sinde hazır minem yürek Kızın zengerlerinde Урыннар да, фотолар да билгеле. Instagramda артыгын утырып тормышыгызны юкка әрәм итмәгез. Бу музыкаль каймак хит парады иде. Мин Рамил Шәрәфиев сезнең белән сау булашып торам. Чао!